Бабам Әхтәмов Мөхәммәтҗан Әхтәм углы 1941 елның 25 июлендә эшче крестьяннар Кызыл армиясы сафларына алына. 1942 елда беренче һәм соңгы хаты килә. Без әлегә исән Смоленск өлкәсендә урман эчендә госпиталь саклыйбыз. Тагын хәбәрләр булса, һич шиксез язармын. Тормышны üzülеп яраткан килеш, мин исән дип күкрәп кагып кайтырга насип булмый. Ватаныбыз хакына батырларча һәлак була.